Татар кешесе гомер-гомергә тамаша яраткан. 20нче гасыр башында ук милли яңарышның бер үзенчәлеге буларак яралган татар театры инде 2 гасыр диярлек халыкның рухи ихтыяҗы сагында тора. Матурлыкка, изгелеккә, әдәп-әхлакны саклауга һәм дә яклауга хезмәт итә бит ул. Шөкер дип кенә торасы. Татарстанда бүгенге көндә башка халык театрларыннан әллә ничә башка өстен булган, горурланырлык казанышлары булган, үз йөзе, үз төсе белән аерылып торган 13 татар дәүләт театры бар. Әле күпме халык театрлары, үзешчән коллективлар, мәктәп, мәдәният йортлары каршындагы студияләр яктылыкка, нурга илтүче бу олы миссияны үтәп килә. Бездә талантлы режиссерлар да, артистлар да байтак, халык та тамашаларга üzülмичә йөри бит. Әмма татар фикере, татар аңы, татар сүзе, тамырларыбыз, сеңреләребез, олы мирасыбыз төялгән бу арбаны кемнәр тартасы? Яшьләр бит рус, Европа дөньясы тудырган үрмәкүч малайларын, Атлантик океанда батып калган корабларны, уйдырма галәм сугышчыларын тудырган кино сәнгатенә мөкиббән. Бу өлкәдә милли нигез әле шактый сай. Сөйінеш, катнаш, гаҗәби курку, канатлану галәмәтен, шатлык хисләрен уяткан була бу. Бары берничә секундка сузылган 19нчы гасыр ахырында Парижның Капуцинок бульварында күрсәтелгән, дөньяны катып калган күләгәдән кубарып хәрәкәткә китергән тәүге кадрлар. Кино сәнгате кешелек тудырган иң яшь сәнгатьләрнең берсе булып санала. Люмерлар, Эдисоннар салып калдырган бу ташлы сукмакларда дөньяны шулай ук шаулата алырдай, яшәүнең алгы сагында торган, милләтнең горурлык хисләрен тибрәткән татар тукымасына буй-буй булып сузылып яткан милли кинематографның да мәгънәле казанышлары күп булдымы? Бу сорауга кино тарихын өйрәнүчеләр үз дәресен ятлаган бала кебек өздереп җавап бирергә әзерләр. Милли кинематограф имеш дөнья киносыннан 30 елга соңарып, 1927 елда гына хәерчелектә тормыш күргән халыкның меңләгән, миллионлаган китек күңелләргә юл күрсәтүче, күпләр йөрәгендә өмет шәмдәлләрен кабызган, акылы каралы пленкага сеңгән Булат Батыр картинасы белән бу дөньяга яралды дип толкыганнар берничә дистә елга ялгыша. Татар киносы инкыйлаби күтәрелешкә кадәр үк татар театры белән бер рәттән туган булган икән. Бер тарихи ноктадан төрле якка ургылган бу ике туры сызыкның геометрия тәгълиматлары буенча кисешүе мөмкин булмаса да, иҗади яссылыкта татар рухы тудырган бу ике нур ай белән кояш кебек бер-берсен әле дә яктыртып килә. Кино сәнгате безнең татар тормышына революция кадәр керде. Мин Накаяс аганың архивында топтым аның хатирәләрен. Алар инде Уфада менә татар тәрҗемәсендә булган киноларны караганнары турында хатирәләр белән уртаклаша, мин аны интернетка да куйдым. Нинди кинолар? Лермонтов демон. Кадр 1-1, дубль 3. Әмма ни өчен бер халык карнында яралган ике бала ике төрле язмышка дучар була? Берсенә чапан, икенчесенә чабата. Әлеге дә баягы миңа учлап, сиңа шеметем дигәндәй. Татар театры бик тиз арада яшь совет дәүләтенең калаты астына кереп ышыкланырга җитешә. Якты коммунизмга юлны бармак кизәп күрсәткән Ленин бабабыз кино сәнгатенең мөһимлегенә пролетариатны төшендереп торса да, СССР составына кергән хәтта Үзәк Азия республикаларына кыргыз, казак, үзбәк нәфис фильмнар җитештерү үзәкләрен булдыру насыйп булганда, үз урынын таба алмыйча айры-шайры шайкаланган татар киносына гына яңа туган бәпкәдәй үз йонын үзенә йолкыйсы, үксез баладай үз кендеген үзенә кисәсе кала. Накыягам 50нче елларда обкомга хат язам. Ни өчен безнең үзебезнең пленкабыз юк. Безнең химия алга бара, пленканы чыгарабыз, үзебезнең студиябыз юк телевидениедә.
Алар менә язучылар, Нурихан Фаттах, менә милли язучыларыбыз дип менә карыйбыз, киләчәк белән яшәгән, һәм мин менә бу ашык хатын Накыяганың республикасының менә революцияга 50 ел гына язган хатын бүтән өлкәдә ул анда системалаштырып анализ ясый инде. Һәм менә кинога караган аның менә бу тәкъдимнәр ул шунда истә төшерә, менә бу әйберләрне революция кадәрле безнең булды менә шундый тәрҗемә өлкәсендә инде үрнәкләр. Халык моны кабул итте. Ни өчен без моны югалттык дип әйтә ул. Табиев вакытында калкып чыктылар яшьләр, татарда кашан кино була дип. Табиев инде ул Муссолинига охшаган бер җегет инде ул. Китерегез 12. Принесите 12 сценариев, будет у вас киностудия. 20-ләпне китердек. Кайда студия? Студия булмыйча киностудия була алмый. Бездә павильоннар юк. Зур гектарлы җирләр, ат чабышлары, җирләр, батальный сәхнәләрдә иманиләр. Бездә андый шартлар юк. Казакларда бар, кыргызларда бар, үзбәкләрдә бар. Чөнки аларда Союзный Республика olarak киностудия ачтылар иң беренче. Бездә әле бүгенге көндә без аларга кино эшләп биргән кеше. Пиши чаще, как сможешь. Я всегда буду ждать твоих писем. Гаделлек кайда диярсең, кара урман артында. Безгә дигәндә тот учлап, торырсың тынычлап. Ничә буын эчендә илсез, атсыз, ашсыз, ташсыз булып калган, 1000 еллык әдәбияты булган, үз театр сәнгате белән бар төрки дөньяны калкыткан, сәхнә теленә бар төрки кардәш халыкларны өйрәткән, фикерләрен, дусларын үстергән, дәрте ташып торган шигърияте булган, сәнгате канына, җанына сиңгән Тукайны тудырган, барсына да остаз, галим, мөгаллим булган кавемгә генә бу майлы калҗа ни аяныш татымый. Туган теленнән нур алып, ана телендә буын ныгытып яшәгән булсак, бәлки бүгенге хәлгә тарымаган булыр идек. Җыенның миңа нәрсәгә кирәге бар? Ана улым Солтан барыр да, тыңлар да, ишетер дә, күрер дә, аннан ишеткән, күргән кайтып үзенә сөйләр. Әмма куйдырганбыз икән ике тәрәзә, ник куйдырмадык бер ишек дип утлы тимер белән бәгырьләрне көйдереп тормадык. Партия халыкны эрегә вакка бүлгәндә дә табынга төшкән ашны суса тордык. Тулы метрлы танылган артистлар уйнаган шын нәфис фильмнар төшерү якты хыял булып калганда, кино сәнгатенә мөкиббәннәр үзләре күтәргән югары мәйданнардан зур дәрт белән яңа үрләргә таба атлыйлар. Татарстанда нәтиҗәдә бөтен дөнья тамашачыларына күрсәтелергә лаек дип табылган, бөтен союз һәм чит ил каталогларына кергән 50дән артык документаль фильмнар һәм 100дән артык сюжетлар, дистәләгән телеспектакльләр дөнья күрә. Монда хикмәт, мәгърифәт, һәм монда гыйлем, монда нур. Монда минем нечкә билем, җәннәтем һәм монда хур. Уты сүнсә дә көле кала диләр, шул пыскып торган көлләрдән, гасырлар чатында тарсынган, кителгән, чабылган милли рухны, милли аңны, милли мәгърифәтне, милли сәнгатьне янә кабызган чаткылар җылысында милли кино хыялы да дәрәү кабынып китә. Әмма барсыны да көтә алсак та, бу кадәрсен көтмәгән идек шул. Без алынсак дөньяларны кубарабыз. Татар халкының иреккә булган сусавын басарлык, меңләгән еллык тарихын колачларга алынган, тулы канлы 7 фильмнан торырга тиеш булган киң масштаблы исә Болгар җилләре исемендәге кинопроект капчыкка яшеренгән катлам вакыйгалар аркасында шактый билгесез һәм шуның белән сәер һәм дә шомлы язмышка дучар була. Күк капусы ачылмыйча шап итеп ябыла да куя бит. Бу дәүләт тарафыннан беренче һәм соңгы тапкыр бирелгән ышанычны аклый алмаганга, зур кино турындагы хыял белән озак елларга чарасызлыктан кул селтәп хушлашырга туры килде.
Вот и славно, что пришла, Славушка моя ненаглядная. Чем тебя побочивать? Сама. Бу бит инде мөнәсәбәттән тора, шулай бит. Мөнәсәбәттән бәлки вакытында менә сез хәтерлисездер инде ул теплые ветры древних булгыр дигән бер зур 90-нчы елларда фильм төшерә башлаганнар, ул бит инде чыкмады. Ул чыкмады. Менә анда бик күп кеше тырышкан иде. Анда актерлар булды. Аны бик теге шын күңелдән Минтимер Шарипович яклаган. Ул да акча биргән. Республика бирде акча. Һәм фильм чыкмады. Һәм шуннан ниндидер теге менә үзгәреш башлагандыр инде, әйме? Ниндидер барыбер сынып киткән кебек булды, әйме? Менә ниндидер теге ышанмау. Менә мин сезгә ышанмыйм дигән сүз килеп чыкты. Кем барсың монда? Кем төшерә ала? Кино ул иҗади һәм техник яктан тормышка ашырылучы шактый катлаулы гамәл. Монда барысы да мөһим, тарихи җирлек тә, психологик тирәнлек тә, артистларның уйнавы, киеме, сөйләме, техник эшләнеше, композицион төзелеше, геройларның хәрәкәте, табигать күренешләре, һава торышы, режиссерның кыю фантазиясе һәм дөньяны мөстәкыйль һәм дә үзенчәлекле итеп күрә алу сәләте. Хәтта әбиләр һәм бәбиләр дә татар киносында курчак түгелләр. Алар чыннар. 157-5-2. Приготовились! Начали! Ашаган белми, тураган белә. Без дә бу сихри пәрдәнең бер читен генә ачып карау бәхетенә ия булгач, театр теле белән әйткәнчә камео дип йөртелгән кечкенә генә бер эпизодта журналистлар булып уйнап карагач, бу мәсьәләнең үзәгенә, асылына бераз төшендек бугай. Кино сәнгать ул бик күп бюджет сорый үзеңә. Һәм ул былай гына теге күктән алынган саннар түгел. Әгәр дә, мәсәлән, бөтенләй ниндер йолдызлар, бөтен дөнья, бөтен Россия дәрәҗәсендә катнашмаса да, аренда чыгымнары, техник чыгымнары, алар зур, әлбәттә, сиңа натура кирәк булыр. Натураны син көтәсең, братна көтәсең, яңгыр жауырмы, жауылмы, юкмы? Аннары сиңа кыш кирәк, менә кар явылмы, юкмы? Голливудта бүтән кеше сценарий яза. Чөнки анда шундый хыял ясый сценарий, анда сценарийга $1 миллион түлиләр Голливудта. Ну, алынса инде сценарий алынса, сценарий сала иң кемендә $1 миллион. Шуңа күрә анда хыял бар. Шул миллионны алырга. Ә бездә бит анда хыял юк. Ана сценарийны язасың, инде бит ул бит 10 сценарий арасында берсе алынса, ул бик яхшы. Ул бик яхшы. Ә күп сценарий язган кешеләрнең, яшьләрнең бер сценарийда алынмый. Шуңа күрә алар ышанмыйлар ул нәрсәгә. Нинди максат булырга тиеш бит. Нинди максат белән язарга аны. Әмма алар гомумән бармы, юкмы алар? Менә татар җанын аңлаучы сценаристлар. Бүгенге көндә юк. Һәм булмаячак та. Техник яктан операторлык осталыгын үстергәнне мин күрәм. Менә мин жюрим фестивальләргә, мин күрәм. Безнең яшьләр кино төшерергә менә бу алымнарны хәзер Мәскәүгә бармыйча да менә монда лабораториялар аркылы без белгечләрне монда китертәбез Татарстан җирлегенә. Без яшьләрне күтәрдек, үстердек. Ләкин эчтәлексез кино юк. Без мәктәптә укыйбыз рус әдәбиятын, рус учебникларын. Алар безне русча дөньяга карарга өйрәтәләр. Татар киносын төшерергә дип алынган кеше шундый эшне яңадан үзен чәчеп, үзен Европа белеменнән юк итеп, татар дөньясын өйрәнергә тиеш. Сәнгатьнең бу төре белән гомумән әйткәндә милләтнең үз аңын күтәреп булыр иде микән? Әлбәттә, кино безнең борынгы бабабыз әйткән, кино иң зур тәэсирле сәнгать дип бит. Киноның көче бик күп. Театрның көче дә күп. Ул образлар аша, фольклор аша, фәлсәфә аша, абсурд фикер йөртү аша,
аңлашылырга мөмкин. Абстракт фикер йөртү булырга тиеш сәнгатьтә. Әлбәттә, конкурс фильмнары да кирәк. Ләкин халыкның аңы, халыкның фикере татар абстракт фикер йөртә аламы юкмы? Яки абсурд фикер йөртә аламы юкмы? Йөртә ала, чөнки аның мәкаләләре тулы абстракция. Узган дәрестә без сезнең белән ата кара тараканның кан әйләнешен өйрәндек. Соңгы 20-30 ел эчендә төшерелгән һәр нәфис фильм, ни дисәң дә, халкыбызны теге яки бу яссылыкта таныта барды. Якутлар соңгы елларда тудырган милли кино дәрәҗәсенә кадәр үрелә алмасак та, Татарстанда туган тулы метрлы картиналар халык теленә дә керде, төрле фестивальләрдә, бәйгеләрдә үз урыннарын ала килде. Күктау, Бөркетләр, Өч аяклы ат, Бибинур, соңгы елларда төшерелгән Микулай, без 41-нче ел балалары, Тарлан, Исәнме һәм былтыр гына әле Рәсәй кино дөньясын тетрәндерә алган Ядәш. Ак аланнардагы инҗе кар бөртекләре кебек күңелләргә төшә бара да, кайнар йөрәкләрне эретә. Син Ядәш айру уенын беләсеңме? Давай сыграем. Ихлас фильм ясарга дигән шундый максат куйгач, инде нәтиҗәдә әби белән бабай мөнәсәбәтләре һәм Ядәш уены булганга күрә, ул минем балачактан чыккан күзәтүләрдән ниндидер бер шундый минем хыяллану. Шуңа күрә инде бу һичшиксез татар авылында булганга күрә, татарча булырга дигән нәтиҗәгә килдек. Шуңа күрә без ул турыда озак сөйләшмәдек тә, без алдан ук билгеләдек. Инде нәтиҗәдә улы зур прокатчик барлыкка килгәч, прокатчик бу инде төрле кинотеатрларга өләшә торган шундый студия. Мөмкин шул кадәр күп аудитория җыйсын өчен безгә алар тәкъдим ясадылар. Әйдәгез дубляж ясыйк дип инде. Мин башта ничектер моңа каршы килдем ичке дөньямда. Аннан соң инде без аралашканнан соң нәтиҗәдә мин күз алдыма китердем. Әгәр дә мин мәсәлән Корея режиссеры булган булса, мин каршы килмәгән булырым рус теленә тәрҗемә итүенә. Менә бит, бер караганда күлмәгең дә якалы, иягең дә саккаллы. Тагын ни кирәк? Булганына шөкер кыл. Юк шул, кино дигәндә җәмәгать сан гына сыйфатка китерә. Үз яклаучысы, сыеныр ышыгы, үз кашыгы булмаган, кул сузып хәер истәүдән башлары чыкмаган яшь режиссерлар, язучылар, артистлар эшсез, ашсыз тегендә монда тулгана, булгана, бергәләнә, инәләләр, җафаланалар да чит кыйткаларга юл тоталар. Милли хисләр шулай суына кайнар суда, суына бит. Москва — это город, который собирает команду, в ячейке которого каждый — это талантливый человек. И у нас есть такие ребята. Вот возьмем сейчас Байбулата, он абсолютно реализован в московской жизни. Это Юр Данилов. Вот. И я думаю, что и Рахимба Ильшат со временем сейчас походит и тоже уедет в Москву. Поэтому, чтобы сохранить вот это наследие, нам нужна система в первую очередь. Я очень рад, что как бы у нас не относились власти, так скажем, что мы пока работаем без системы, но ведь мускул-то мы уже набрали, и может быть и хорошо, что наш кинематограф в таких муках, испытаниях рождается. Потому что остаются самые преданные люди, которые снимают кино, потому что одному это нужно, потому что это его ДНК, другому нужно что-то доказать, третий, возможно, хочет что-то на этом заработать. Но дело в том, что именно в сопротивлениях рождается вот этот камень, который становится изумрудом. Есть мотор. 12.3.1. Тишина. Начали. Ни дисәң дә, бит бу сәнгать төре, башка сәнгать төрләре кебек һәр вакыт заман белән әйләнештә, бәйләнештә булырга, аның сулышын, аһәңен, ихтыяҗын сизеп яшәргә, яшәрергә, үсәргә, алга барырга тиеш. Тел дибез, яшьләр белән уртак тел таба алмыйбыз. Голливуд кинолары зур экраннардан киткәч, төбәкләрдә төшерелгән фильмнарга игътибар арта башлаган икән. Бу форсаттан файдаланып, күп кенә милли республикалар үз кино фондларын тудырып, бу өлкәгә шактый зур керемнәр кертеп, үз милли нигезен, эчтәлеген, формасын булдыра башлаганнар. Без һаман да без театр уйныйбыз.
Әлегә республикада Юк, шу андый фондта юк безнең бернидә, әйме? Һәр кеше үзенчә эзли инде, әйме? Мәдәният министрлыгында бер конкурс бар, анда инде 7 миллионмы, 7,5 миллионмы бүләләр инде. Әйтик, шул тулы метражлы фильмга 2 миллион акча бирелә. Конкурс рәвешендә инде. Ә инде документаль фильмга, мәсәлән, 500 сум, 500 мең сум. Бу инде әлбәттә төрле регионнар белән чагыштырылып та түгел. Чөнки менә хәзер, мәсәлән, шул ук Башкортстанда безнең күршеләр бит инде анда 50 миллионлык фонд барлыкка килде. 80 миллион Якутиядә хәзер хәтта Красноярск өлкәсендә дә хәзер уже үзләренең фондлары бар. Без уйларга тиешбез. Чынлап та нидер комиссия булырга тиешме? Минкульт каршында сценарийлар кабул иткән комиссиясе. Чөнки без беренчедән татарны күтәрергә тиешбез. Татарстанны күтәрергә тиешбез. Бөтен милләтне әйтәм. Татардан башка да. Ләкин шул арада без нидер чынлап та чын актуаль проблемаларны күтәрергә тиеш. Аның өчен чынлап та дәүләт акчасы кирәк. Дәүләт игътибары һәм аның акчасы, һәм әлбәттә дәүләт заказы да булырга тиеш. Үкреп кенә үгез булып та, күкрәп кенә болыт булып та булмады. Кайсы җиргә тотынмыйк, үлчәү тәлинкәсенә сала барсаң, ярты бәхете югалган милләтнең фаҗигасе ачыла бара. Әмма хәтта кайнар су суынса да, өметләр дигән нәрсәне әле суытып булмый. Юкка гына тын океанның бер бугазы, Татар бугазы исемен йөртмиде. Юкка гына татар яме диңгез ашы дип тә әйтелмәгән. Чөнки бу ата-бабаларыбызның киләчәк буыннарга, тарих катламына салынган сире мөрәҗәгате. Әле безнең халкыбызның шын холкын, ихлас характерын, буйсынмас гамәлен тасвирлап, бар дөньяга яңгыратачак канатлану галәмәтендә, шатлык хисләрен дә уяткан үз милли моңыбыз, үз милли кинобыз дөнья күрер әле. Скажите, мы же привыкли к тому, что мы имеем статус, например, спортивной столицы России. А вообще надо нам снимать национальное кино или нет? Или нам лучше остаться вот лучшими спортсменами, я не знаю, там, лучшими певцами, лучший театр иметь? Может быть, нам и не нужно кино? Вот что оно нам даст? Что такое вообще культура татарская на сегодняшний момент? Если взять ее самые главные фронты, которые знают все, это татарский театр, это наша татарская эстрада, это наша музыка. А вот дальше как продвигаться? Какие новые вооружения выдвигать для нашей культуры? Вот эта мягкая сила. И у нас до сих пор нет понимания, что вот та сильнейшая мягкая сила татарской культуры – это кинематограф. В кино и музыка, и актеры, и режиссеры, и технологии, и сам город. Все это работает. Если мы сами не будем заниматься кино, то кино займется нами. Но такое будет, когда про нас будут снимать другие люди. Они будут снимать, как им хотят и как хочется. И такой пример уже есть. А про нас будут снимать не так хорошо, как мы хотим. У нас будут главные герои, такие мыскынские татары, которые, выгодны, может быть, какой-то идеологии. Давайте мы сделаем. Без һәр нигез салдык киләчәк яшь режиссерларга, яшь буыннарга. Аннары шушы шаукымны аны туктатып булмый инде, булмый. Акча бирсәләр дә, бирмәсәләр, яшьләр инде һәр кабынган. Аларның күзләре яна. Алар хәзер мөмкинлек булмаса Мәскәүгә китәләр. Мәскәүдә мөмкинлек булмаса алар чит илләргә китәчәкләр. Татарлар, аларның каннарында татар каны. Шуңа күрә һәр хәлдә татар киносы булачак. Кая төшерсәләр дә. Халыкның милли мәдәнияте, сәнгате, тормыш кебек төрле үлчәнештә яшәргә тиештер. Әле без дип аю тиресе өчен тарткалашканда Тукайыбыз сүзләре айныта. Күктә нәрсә булмас диярсең, очсыз, кырыйсыз күк бит ул. Бу күкләрдә чыннан да халыклар йолдызлар кебек туарга да, сүнеп иссез югалырга да мөмкиннәр. Башкаларга көчле ихтияр күрсәтү өчен аңга килергә вакыттыр. Бөек татар сәнгатен, бөек театр сәнгатен тудырып, бүгенге көнгә кадәр аны берни дә каршылыкларга, авырлыкларга карамыйча яратып саклап килгән киң һәм мәгърур милләтнең моңсу моңын да, кайгысын, зарын да,
шатлыгын да, гайрәтен дә, гаярлеген дә бу дөньяга яңгыратучы яңа сүзен дә табарга вакыттыр.